Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Гайнан Әмири күл һәм кескәй шишмә. Бер биек таштау янында, киң үдәндә, көмеш һыулы түп-түңәрәк күл яшәгән. Таш каяны тишеп сыгып кескәй шишмә тамсы-тамсы харкып торган ти янәшә. Күл маһаеп караганда күршеһенә: "Һин ниндәй зәгыйф, көсһез, мескин" дигән. "Карасы һин минең көсем һәм күркемә. Теләһәм, мин бар үҙәнде күмеп китәм. Әгәр инде ысынлап эшкә тотынһам, таш тауды ла аударырлык көс бар миндә. Һин күрерһең, әгәр дә корып бетмәһәң. Мин данымды таратырмын бөтә илгә." Кескәй шишмә уга берни эндәшмәгән. Көн-төне үз хезмәтен дәвам иткән. Тамсы-тамсы тама биргән, максатына ирешүде һаман көткән. Йылдар үткән, үтә биргән. Күл мактанып шым-шым гына хәрәкәтсез ята биргән. "Мин гайрәтле, һинең кулдан һуң ниндәй эш сыккын, мескин" дип ул көлгән күршеһеннән. Хәрәкәтсез ята торгас, күл хаеккан. Якты йөзен камыш мүктәр каплап киткән, көмеш һавын үлән баскан, каргайган ул. Бара-бара бөтенләй сибеп беткән. Әйләнгән ул һис файдаһыз бер хадлыкка. Юкка сыккан гайрәте һәм барлык күрке. Хәзер уның бөтә эше шуннан тора. Үҙәндең саф һаваһына хасы бөркә. Шишмәкәй һис туктаусыз тама торгас, әкренләп таш каяны яулап алган. Киң кырдарга, болындарга табан карап, үзенә киң борма юлдар һалган. Хугарган ул һауга тилмергән кырдарды, явыз уйлы эсе елдең юлын киткән. Рәхмәт әйтәм уның данлы хезмәтенә. Ярдарына гүзәл гөлләр үскән.